Сәлам. Синең исемең ничек? Минем исемем Ильяс. Ильяс, сөйлә әле, синең өчен безнең Җиңү көне, Рәсәйнең, СССРның Җиңү көне нәрсә ул сиңа? В первую очередь память и гордость за своих, скажем так, родственников, что они не зря отдали свои силы, чтобы мы сегодня, ну, скажем так, жили хорошо. Синең әбиләр, бабалар. Ну, двоюродный дед у меня участвовал. Берәр тарих, тарихны сөйлисеңме? Сөйләгән, сөйләгәннәре бармы? Они, получается, шли в атаку, он у меня танкист был. Они шли в атаку, его танк подбили. И они со своим экипажем, скажем так, отстали от своих групп, от своих войск и прибились, скажем так, в деревню, но в деревне были немцы. И они решили переночевать на кладбище. И он сказал, за все время войны он первый раз выспался. И это кладбище было самое спокойное место. А так он дошел до Берлина и вернулся. Инде хәерле кич, исемең ничек? Нияз. Марсель. Әйт әле миңа, синең өчен, сиңа нәрсә була ул Җиңү көне? Освобождение от нацистского народа Германии. Аларның идеология бар иде бит, то, что только арийцы могут жить в этом мире. Аларның идеология шундый, то, что бөтен ярты Россияны, бөтен түгел, яртыны вискә үтереп чыгарга иде. Моны алар җиңгән булсалар, без булмас идек. Алар безне просто үтереп чыгалар иде. Безнең әни, әтиләр, бабайлар безнең өчен җиңеп чыктылар. Аларга рәхмәт аның өчен бик зур. Синең әбиләр, бабайлар Җиңү көнендә булганнар идеме? Сугышта? Сугыш Минем вакытында? әбием ребенок войны. 32 елны туган иде и, ну, әлдә яши. Ул миңа бахыт-бахыт сөйли, ничек, ничек алар торалар иде, налоглар анда, ничек әниләр, әтиләр аларның яшиләр иде, ничек сугышлар үтә иде, сөйләгәннәр иде. Берәр кыска булса да тарихны сөйлисеңме? Кыска булса да. Ну, анда кыска сөйләп булмас, но без җиңеп чыктык, насылак, насылак. Аны бик каты зур, бик каты зур потеря белән. Ну, аны искә төшерергә хотя бы елга бер кирәк, и, ну, чтоб история банально не повторялась. Минем исемем Кәрим. Кәрим, синең өчен безнең Бөек Ватан көннәре, Җиңү көннәре нәрсә була ул сиңа? Ул мөһим бәйрәм. Без ветераннар турында искә төшерәбез. Аны котлыйбыз, хөрмәт итәбез. Синең әбиләр, бабалар булганнар име сугышта? Әйе. Берәр тарих сөйләгән име сиңа, сөйләгәннәр име? У меня, получается, вот по материнской линии дед на войне был водителем, а по отцовской стороне он был врачом, соответственно. Спасал жизни людей на войне. А какие-то кинофильмы или, может быть, какие-то исторические учебники читали ли, смотрели ли? Вот я знаю, фильм есть «А зори здесь тихие», вот там про девушек на войне, соответственно. Вот с таких вот. Минем исемем Самат. Марсель. Синең өчен Бөек Ватан көннәре, Җиңү көне бәйрәме нәрсә ул синең өчен? Это день победы наших прадедушек над фашизмом. Это очень ценно. Хәерле кич, минем исемем Салават. Салават, Марсель. Салават, сөйлә әле безгә, нәрсә ул сиңа, синең өчен безнең бик зур бәйрәмебез? Бөек Ватан сугышы. Ватан сугышы. Победа Бөек Ватан сугышында, Җиңү көне, для меня, во-первых, это память о том, что наши предки, наши деды и прадеды ради нас, ради будущего ковали нашу победу для того, чтобы мы сейчас жили. Если бы они тогда не были бы на фронте, не сражались бы за Отечество, то нас бы сейчас не было, к сожалению. Вот. И поэтому мы должны быть благодарны им и чтить эту память, чтобы наше поколение, наши потомки знали о том, что такое война, и чтобы они помнили, благодаря кому мы сейчас живем. Синең бабайлар, әбиләр берәр тарихларны сөйләгән име сиңа сугыш турында? Минем бабаем, бабаемның әтисе прадед, прадедым, алар 41 елны сугышка киткән булганнар. И алар килделәр 45 елны ранениелар белән. Минем әтием сөйләгән иде. Война, Бөек Ватан сугышы авыр булган. Күренеп тора, син горурланасың, әйе бит, безнең Җиңү көне белән. Әйе. Нәрсә син безнең тамашачыларыбызга әйтәсең? Может, котлауларың бардыр ниндидер 9 майга? Хочу пожелать всем ребятам, всем друзьям мирного неба над головой, чтобы все жили счастливо, мирно, и нашим ребятам, которые находятся на передовой, чтобы они крепкого им терпения, здоровья, чтобы они вернулись с победой и, самое главное, были здоровы, живы и невредимы. Равиль, синеңчә, Бөек Ватан көне, Җиңү көне нәрсә ул сиңа? За то, что он есть, я горд и счастлив, что вот такие у нас люди были, которые смогли приблизить и вообще осуществить этот день. Что ты пожелаешь нашим телезрителям? Я пожелаю в первую очередь мирного неба над головой, чтобы все было хорошо, чтобы все были живы-здоровы в первую очередь. Вот что хочу пожелать. Желаю обзвонить всех родственников, поздравить их. Это для них очень ценно. Ну и обязательно посмотреть парад на Красной площади. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, кадерле дуслар. Бүген безнең җыелышыбыз искә алырга Бөек Ватан көннәрен һәм инде бик зур бәйрәмне, Җиңү көнен. Минемчә, ул иң башлы бәйрәмебез безнең. Яңа елда түгел, ниндер бәйрәмнәр бар, барыбер Җиңү көне беренче урында, минемчә. Бәләкәйдән мин авылга барганда, минем, ничек әйтим инде, картатаем, бездә Башкортстанда картатай дибез без. Татар булсак та, картатай, нәнәй, әби белән бабай дигән сүзне. Һәм инде минем бабаем, картатаем үзе ветеран иде. Ул бик күп тарихлар сөйлидер. Һәм сөйләгәндә минем күзләрдән яшьләр чыга иде. Бәләкәйдән сугыш турында кинолар карадым. Бик горурланам. Минем икенче яктан әнинең карттасы, минем прадед була инде. Ул да ветеран иде. Ул, мин аны күрмәдем, ләкин чөнки ул мәрхүм иде мин туганда. Һәм тарих калды. Без горурланабыз, без искә алабыз. Минем картатам, ничек дип әйтим, гвардияның сержанты. Һәм аның 16 ранениелары бар. Ничек дип әйтим инде, һәм күрсәткән иде. Без мунчага да барганда, кулларында, аякларында. Һәм менә алар исән калганга, алар Җиңү көнне китергәнгә безгә, без торабыз бүгенге көнне. Без горурланырга тиешбез, без искә алырга тиешбез безнең ветераннарыбызны. Ел саен алар кәмиләр, чөнки 100 яшькә дә җитәләр, ниндиләрдер. Һәм инде мин сезне котлыйм бик бөек Ватан сугышы көне, Җиңү көне белән. Сезгә телим исәнлек, сәламәтлек, бәхет телим. Һәм искә алыгыз, һәм бөтен кабатланмасын андый көннәр. Җиңү көне генә булсын. Э, тормышыбыз э, ничек дип әйтим, сабыр булсын. Исән-сау яшик бу дөньяда. Зур рәхмәт сезгә.